65 елдан соң янәдән Актуй күлмәге чәчәк бәйләме һәм бер-берсенә вәгъдәләр. Зәйдә яшәүче Әнисә һәм Илһам Гыйльметдиновлар үзләренең тимер туйларын билгеләп үттеләр. Бергә гаилә корып сикелтәле юллар аша үткәндә дә кулны кулдан ычкындырмый атлауларына 65 ел булган. Бу гаиләдә тату, тигез, озын гомер итүнең үз сере дә бар. Чтобы они любили друг друга, уважали друг друга, слушали. Взаимопонимание. Да, было у них. Взаимной любви. И никогда друг друга не обижали. Тагын күп еллар бергә гомер кичерергә вәгъдәләр бирешеп, Зәй районының мактаулы гаиләләре китабына үзләренең имзаларын да куйдылар. Агымсу кебек бер-бер артлы үткән еллар Әнисә апа белән Илһам абыйның мәхәббәтләрен ныгыткан гына. Бүгенге көндә бердән бер кызлары, онык-оныкчыкларының кадер-хөрмәтендә яшиләр. Изге теләкләр, матур сүзләр бары тик алар хөрмәтенә яңгырады бу көнне. На протяжении многих лет вы жили душа в душу, с юмором, с огромной любовью к жизни. И сегодня это действительно восхищение, что вот вы вместе 65 лет. Я безумно рада, и я безумно горда, что вы мои родители. Без дә Гыйльметдиновларга кызыл туйларына кадәр яшәргә насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Адилә Борһанова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.